Бөйік шағиребіз Ғабдулла Тукай туына 135 ел тулу оңайыннан Ғабдулла Тукай музейында Ғабдулла Тукай яшьләр карашы деп исемләнгән яшь рәссамнар күргәзмәсе оештырылды. Шагыйрь Ғабдулла Тукайның бөеклеге шигырьләр, җырлар аша гына түгел, хәтта рәссам аша да җиткерелә. Шул уңайдан татар халкының мәдәниятына тугры калган яшь рәссамнарның эшләре тәкъдим ителде. Менә шундый мөмкинлек тулы инде, Тукай заманында андый мөмкинлек булмаганнар. Рәссамнарыбызның бу кадәр вакытта бу дәрәҗәдә булмаган, үзешчәнлектә булганнар. Тукайыбыз хәзер күрәбез дә. Без аны ишетеп бер калмыйбыз. Тукай хәзер аның бик күп әсәрләре музыкага салынган, туган җире булсын, туган теле булсын, башкалары булсын. Тукайны искә алу көне ел сайын шагыйрь алдында ихтирам билгесе буларак үткәрелә. Бик кызыклы күргәзмә. Яшьләр монда 16 яшьтән башлап 35 яшькә хәтле булган рәссамнар катнаша икән. Һәм төрле жанрлар бар. Живопись, графика, каллиграфия һәм башка. Һәм сюжет басарлар да бар. Декоратив гамәли әсәрләр да бар. Бик киң колачлы күргәзмә. Эш рәсемне алсак инде алар триптих буларак ясалган, һәм аларда кем син әзерме һәм исәнме дигән язулар язылган инде. Һәм инде бу минем менә милләткә һәрбер кешегә шундый әйтергә теләгән сорауларым. Алар төрки урыннарда башкарылган, Орхун әлифбасында әлеге вакытка кадәр безнең милли каллиграфиядә бердә күргән юк иде. Тукай һәр заман өчен актуаль, һәр кеше аны замандаш итеп тоя. Тукай яңа буын белән киләчәккә бара. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.